Гүлшәшәк Галиева. Тулғақ. Бик тә қысқа вақыт бирелгән бит җирдә һәрбер адәм баласына. Гөлләр генә түшәп китсә иде яшәү белән үлем арасына. Фәнис Яруллин. Район үзәгендәге хостахана янына яңа тарантасқа җигелгән кара айгыр килеп туктады. Тарантастан ғрур кыяфәтле мәхәббәт ир сикереп төште дә, йомшак печән түшәлгән тарантаста ярым ятып торган чибәр ханымны ипләп кенә күтәреп җиргә бастырды. Ханымның чырайына авырту, газаплану билгеләре чыкса да, аның чибәрлеген каплый алмаган. Йөзеннән, киеменнән, чәчләрен матур итеп баш түбәсенә өйеп куюыннан ук зыялы зат икәнлеге сизелеп тора иде. Ул үзен күтәреп алган иргә яратып карады да, "Җибәр, Самат, үзем керәм, үзем", дип пышылдады. Самат хатынын хостахананың бала тудыру бүлегенә култыклап алып барды. Ирнең һәр хәрәкәте кадерле кешесенә мөмкин булганның барысында эшләргә әзер торуын күрсәтә иде. Бала тудыру бүлегендә төне буе ут сүнеп тормады. Ире Самат караватка кертеп салуга ук Саимәне тулгак тота башлады. Саимә әле тулгакның нәрсә икәнен белми иде. Шуңа күрә ул авырту китереп кысуга, үләм ахыры дип уйлап сабырсызланды, бәргәләнде, "Самат, Самат" дип кычкырды. Хәтта бер мәлне күз аллары караңгыланып, түшәм чайкалып киткәндәй булды. Бераздан аның газаплары саташуга әверелде. Гүяки күктәге якты кояш әкрен-әкрен сүнде дә, тау башындагы бер кыяга төшеп утырды. Аннары олы ташка әйләнеп, тәгәрәп түбән төшә башлады. Төшкән саен ул Саимәгә кытырынып якынайганнан якыная барды. Саимә читкә тайпылырга теләде, аяклары тыңламады. Кычкырмакчы булды, тавышы чыкмады. Ниһаят, түбәнгәрәк тәгәрәгән саен тизлеген арттыра барган таш Саимәнең күкрәге өстенә төшеп ауды. Тын алуы авырайды, йөрәк тибеше ешайды. Табиблар, шәфкать туташлары аның янында мәш килде, ләкин Саимә аларның берсен дә күрмәде. Авырту басыла төшеп, күзләрен ачып җибәрүгә, иң беренче Саимәнең күзенә чалынган нәрсә палата түшәмендәге ярык булды. Аннары гына карашы караваты янындагы табибка һәм шәфкать туташларына төште. "Куркыттың бит", диде шунда бер ак шәүлә. Саимә гаепле баладай уялып елмайгандай итте. Һәммәсе җиңел сулап куйды. Авырту кинәт кенә басылгач, аңа палатадагы ярык түшәм дә, янындагы ак халатлы кешеләр дә, буяуларын кояш ашаган тәрәзә рамнары да матур булып күренде. Әйтерсең, яңгырдан соң яктырып кояш чыгып, офыкта Салават күперен калкытты. Шушы күпер буйлап ул татлы хыял дөньясыннан атлап китте. Менә ул, нәни кыз, офыкка таба йөгерә. Офыклар читенә барып җитеп, югарыга үрмәләмәкче була. Әмма офык ул алга барган саен ерагая. Күк йөзен әллә кара болыт каплый, әллә яшен кылычлары телгәли. Болытлар таралган арада балачакның гүзәл мизгелләре чагылып үтсә, башы өстендә төннең кара кышчы канатларын җәйгәндә итә. Тормышта тотка таба алмыйча бәргәләнүләре, сугыш чорында бер сынык икмәккә тилмереп интегүләре исенә төшә. Саимәнең хәтере балачакның тирән упкыннарын сикереп үтәргә тырыша. Аның иң матур хыяллары Самат белән бәйләнгән. Самат аның үткәннәрдән килгән күңел төбендәге бушлыгын тутырып торучы да. Киләчәккә илтүче якты өметтә бит. Менә ул аңа тупырдап торган малай алып кайтып бирер. Бу малайны алар 3 ел буе көттеләр. Бу 3 ел Саимәгә бөтен бер гомердән дә озынрак булып тоела башлаган иде инде. Хәзер Худайга шөкер, өметсезлеккә төшеп бәргәләнүләр, балалы хатыннарга көнләшеп караулар. Ә иң җанына тигәне, Фәридәнең төрле сүз ишеттерүләре, һәммәсе артта калачак. Самат та хатының кысыр мәллә дигән мыскыллы сораулардан котылачак. Ә бит Саимәне сөйгәне Саматка илтүче юллар шактый катлаулы иде. Аңа олы мәхәббәтне язмыш дигәнең җан газапларына төреп бирде.
Кайынлы авылы урта мәктәбенә химия укытучысы итеп җибәрелгән Саимә мәктәпкә, авыл кешеләренә тиз ияләнде. Аның үзен дә ихластан якын иттеләр. Фатир хуҗасы тол хатын Хәдичә дә бу ягымлы кызны үз туганыдай күрде. Бер көнне мәктәп директоры Мансур ага: "Шимбә, якшәмбе көннәрендә барыбыз да колхозга бәрәңге алышырга чыгабыз. Һәр сыйныф җитәкчесе үз укучылары белән булырга тиеш", диде. Алтын көзнең юмарт кояш нурларына төренгән бик матур көне иде бу. Саимә иртүк торып, тиз-тиз генә чәй эчте дә ашыгып урамга чыкты. Шунда ук үзен көтеп торган балаларны күреп алды. Һәр кайсының кулларында чиләк. Апаларының чиләксез чыкканын күргәч: "Саимә апа, сез дә чиләк алыгыз. Бездә һәркем эшкә үз коралы белән чыгарга тиеш", диештеләр. Саимә ишек алдына кереп, рәшәткә башына капланган чиләкне алып чыкты. Шулай балалар белән шаугыр килеп бәрәңге чүпләп йөргәндә, булар янына бер егет килеп туктады. Барына да ачык кына сәлам бирде. Шунда бер чая кыз: "Самат абый, әйдәгез безнең янда гына калыгыз. Сезнең ярдәм белән үзебезгә бирелгән өлешне тизрәк бетерер идек. Сез Саимә апа белән бер чиләккә чүпләсәгез дә ярый", диде дә пырхылдап көлеп җибәрде. Аңа башкалар да кушылды. Самат та шаярып: "Сезнең янда калырга була. Шибәр кызлар янында бәрәңге чүпләү, болында чәчәк җыю белән бер", дип җавап бирде. Аның сүзләреннән тагын көлешеп алдылар. Ә Самат исә сиздермичә генә Саимәгә текәлебрәк карап алды. Шибәр икән бит, ничек моңарчы күрмәгән соңланы. Күзләре серле, бик тә серле. Кирфек ораларыннан саркып чыккан сихри нурлар кызның йөзен яктыртып, җанны ымсындыра. Якыннанрак танышасы иде бит Шибәркәй белән. Ләкин ничек? Саимә башкалардан артарак калган мизгелне тотып: "Егет, иртәгә клубта кино булачак. Килерсезме? Бик тә фаҗигале мәхәббәт турында", диделәр. "Килегез, яме? Мин сезне көтәрмен", диде дә, кызның күзләренә туп-туры карап, серле генә елмайды. Һич тә көтелмәгән бу хәлдән Саимә каушап калды. Кызарды, кинәт кенә каш ирен өсләренә тир бәреп чыкты. Бу каушаудан кызның тагы да чибәрләнеп китүен Самат та сизде. Ул инде шактый тәҗрибәле, 30-ы үтеп бара торган таза гәүдәле, өстәвенә җырчы һәм гармунчы булуы белән күп кызларны үзенә гашыйк итәрдәй егет иде. Саимә дә кирфек арасыннан гына карап, егетне күзәткән икән. Саматның гап-гади сүзләр белән кинога чакыруы аны әллә нишләтте. Гаҗәп, кыска гына шушы мәлдә үзенә якын, кадерле булып өлгергән әлеге егетне күздән югалганчы карап каласы килде. Ләкин шунда ук дистәләгән күзләрнең үзенә сынаулы карашын тоеп, айнып киткәндәй булды. Саматның кем, нинди кеше булуы турында бик сорашасы килсә дә тыелып калды. Чөнки балалар күңеленең сизгер икәнен, бик төпченсәң, иртәгесен үк мәктәптә төрле сүзләр таралачагын яхшы аңлый иде. Үзен кулга алып, балаларны тиз генә эшкә юнәлдерә алса да, уйлары гел Самат тирәсендә әйләнде. Бирсә дә бирер икән Ходай. Куе зәңгәр күзләр, сөрмәле озын кирфекләр дисеңме? Маңгайының уң як почмагына дулкынланып төшкән кыңгырт чәчләре дисеңме? Йылмайып җибәргәндә бит урталарының бераз гына батып китүе дисеңме? Тешләре тезелеп киткән эрерәк инҗеләр шикелле җем-җем итеп тора. Гәүдәсенең баһадирларныкына охшаш булуына, адымнарының ныклыгына да игътибар итми кала алмады Саимә. Кыз үзе дә төскә биткә чибәр, буйга зыйфа булса да, бу минутларда Саматны үзеннән өстен санап көнләшеп куйды. Ходаемла, ниләргә генә дип ир кешегә матурлыкны шулай үлчәми нитми, кычагы белән тындыргансыңдыр дип, Аллаһ Тәгаләгә дә тел тидереп алды. Әмма егетне уйларыннан куып җибәрә алмады. Үзендә мондый халәтнең булганын хәтерләмәгән Саимә, хәерлегә генә булсын инде. Бер күрүдә үлеп гашыйк булу дигәннәре шушы микән әллә? Алай дисәң, мин бит яшь җилбәзәк түгел, 26 яшемдә лә баса. Бөтен дөньямны онытып, гашыйк булу чоры ыфтансаң ыфтанмасаң да узып китте шикелле дип уйлады. Институт елларында авыру әнисен караудан калган вакытын укуына зарар китермим дип китапларга ябышып үткәрде ул. Күңел ачуларга,
Төрле кичәләргә йөргә вакыты калмады. Курсташ егетләр аның артыннан йөреп карыйлар иде дә, кызның өй мәшәкатьләреннән арына алмавын күреп, мәхәббәтләрен башка кызлар белән бүлешә башлыйлар иде. Яшьлекнең иң матур көннәре әнә шулай авыру әнисе белән институт арасында үтте. Йөрәгендәге ярсулыкны сабырлык алыштырды. Беренче елларда эшләгән авылындагы мәктәптә укытучылар барысы да диярлек хатын-кызлар булып, ир-атлардан фәкать мәктәп директоры, бер аягын сугышта югалткан 6 бала атасы Хөсәен абый белән пенсия яшенә якынайып килүче юморга һәм бала чагыга бик бай татар теле укытучысы Гомәр абый гына иде. Төскә биткә чибәр, зыйфа буйлы, шәһәрчә киенгән Саимәне күрү белән Гомәр абый: "Субханалла, син безнең мәктәптә бик озакламассыңдыр. Тизрәк моннан очып китү ягын карарсың. Аккыш белән йорт казып парлаша алмый. Авылыбызда сиңа яр булырлык егет табылырмы икән, ай-һай" дигән иде. Чыннан да, ул авылда 4 ел эшләү дәверендә аңа гаилә кору бәхте насыйп булмады. Дөрес, кичләрен клубтан озата кайтучылар, мәхәббәтләрен белдерүчеләр табылып торды. Һәммә кыз ул егетләрне тиң күрмәдеме, мәхәббәт ялкынына уралып китә алмады. Ул елларда укучылар саны ел сайын кими бару аркасында химия, биология сәгатьләре азайды. Бу фәннәрне укытучы 2 кешенең берсенә мәктәпне калдырырга кирәк булды. Көчле укытучы саналса да, кыскартылу афәтенә Саимә дә эләкте. Ләкин ул моңа борчылмады, уфтанмады, ничектер җиңел генә мәктәп һәм авыл белән саубуллашып китте дә барды. Яңа уку елы башланыр алдыннан гына аны Мәгариф министрлыгы әлеге кайынлы урта мәктәбенә җибәрде. Саимә бәрәңге басуында кич җитүен түземсезлек белән көтеп алды. Тизрәк кайтып, Хәдичә ападан Самат турында бәйнә сорашасы килә иде аның. Кайтышлы кинога чакырган чибәр егет очрамасмы дигән өмет җанын җилкетте. Әмма ишек алдына керүгә Хәдичә апа: "Кызым, Казанга бәрәңге салган идем. Учакны гына ягып җибәр әле, мин көтү каршыларга чыгам" дип, ашыгып чыгып китте. Кая инде анда Самат турында сорашу. Ул арада көтү дә кайтып җитте. Хәдичә малларын обзарга ябып, сыйрын савып өйгә керде. Ул иңелек пешкән бәрәңгенең тәмле исен тоеп: "Алланың биргәненә шөкер, эшләрем бетте. Хәзер тәмләп кенә бәрәңге ашарбыз, чәй ичәрбез" дип аш бүлмәсенә үтте. Әмма бәрәңге Казанда гүбер кайнап таралып беткән. Саимә күренми иде. "Һай Алла, балакай син кайда? Сиңа ышанып мин өйгә кереп тормадым. Бәрәңге изелеп беткән, самаурда куймагансың. Әллә басудан ширләп кайттыңмы" дип сөйләнә, олы якка чыкты. Бу тавыштан Саимә сискәнеп уңайсызланып китте. "Хәдичә апа җаным, онытып җибәргәнмен бит. Кичә юган кирләрне үтүкләп алыйм дигән идем, вакытның узганында сизмәгәнмен" дигән булды. Чынында исә, иртәгесен кинога барганда ничегрәк киенергә икән дип, киемнәрен барлаганда, яңадан Самат турында уйлана башлап, бөтен дөньясын оныткан иде. Эченнән генә: "Ниләр булды соң миңа? Ул бит мине бары кинога гына чакырды, рәтләп карамады да." Хәер, карады. Ничек кенә карады әле. Аның карашы кайнар су белән коендырган да итте. Әле дә бөтен тәне кызыша. "Я Хода, бер кайчан да мондый хәлгә төшкәнем юк иде бит. Хәерлегә була күрсен" дип уйлап, аш бүлмәсенә ашыкты. Хәдичә апа тиз генә бәрәңгене сүзеп алды, Саимә самавыр куйды. "Инде ашарга утырабыз, менә шунда иркенләп сөйләшербез" дип торганда, күрше Хәбирә килеп керде. Кыста туны да көтмичә, өстәл янына килеп тә утырды. Бәрәңгене каба-кабышына: "Абау җаным, кайсыгыз пешерде моны, бигрәк тә тузлы булган ич. Җитмәсә изелеп беткән, әллә икәүләшеп гашыйк булдыгызмы" дип әйтеп куймасынмы? Саимә комач күк кызарып китте. Менә шуннан соң Самат турында бик теләсәң дә сорашып утыру мөмкин түгел иде инде. Бәрәңгене сөт белән кушып ашагач, тозлылыгы әллә ни сизелмәде тагын. Тик Саимә генә ашар-ашамас утырды. Алла бирде, Хәдичә чәй эчәргә калып тормады. Өйдә балалар үзләре генә дип, амин тотып, рәхмәтләрен укый чыгып та китте. Инде икесе генә калгач, чәй эчкән арада
Самат турында сорашырга дип, Саимәнең авызын ачуы булды, тагын кемдер ишек шакыды. Я Хода, бу нинди тынгысыз кич булды соң? Һич кенә сөйләшергә форсат юк дип уйлап, Саимә бөтенләй күңелсезләнеп китте. Шөкер, ул Хәдичә апасына иртәгә көтү чиратына чыгарга кирәклекне әйтергә кергән малай булып чыкты. Менә тын бүлмәдә алар икәү генә калдылар. Саимә үзен тыныч тотарга тырышып: "Хәдичә апа, сезнең авылда Самат дигән кеше кем ул? Беләсезме?" дип сорап куйды. Сүзләренә ничек кенә битарафлык бирергә тырышмасын, Саимәнең тавышы барыбер калтырабрак чыкты. Чөнки тамырлары буйлап аккан кайнар дулкынны йөгәнләрлек көче юк иде аның. "Беләм, балакаем, ник белмәскә. Сиңа нигә кирәк булды әле ул? Басуда күрдеңме әллә? Аптыраган идем аны, нәрсә булган безнең Саимәгә дип. Ни эшеңнең, ни ашавыңның рәте булмады. Тәгаен генә күңелең төшкәндер әле шул мут егеткә. Ул безнең авылның агрономы. Институт бетергәч каяндыр тау ягыннан безгә җибәргәннәр. Аңа бер күрүдә гашык булган кызларның шуты юк. Әле ул үзәкләрне үзәрлек итеп гармун уйный башласа, гармунына кушылып җырлап та җибәрсә, йыгылда кит инде. Кызларның гына түгел, кайбер ирле хатыннарның да төн йокыларын алды булса кирәк ул шайтан. Булай үзе азып-тузып йөргәнгә охшамаган. Инде менә 1 елдан артык хисапчы Фәридә белән чуала икән дип сөйлиләр. Янында кунгалап та чыга икән дигән сүзләр дә бар. Белмәссең яшьләрнекен. Тик нишләптер өйләнергә исәбе барга охшамаган. Инде яше дә 30 тирәсендә булса кирәк, дип тизеп китте Хәдичә. Тик Фәридәнең кемлеге турында берни әйтмәде. Саимәнең бик беләсе килсә дә, төпченергә кыюлыгы җитмәде. Әмма бер сорау, бары бер сорау җанына тынгылык бирмәде. Яратамы икән ул Фәридәне? Мөгаен яратадыр. Яратмаса, ел буе аның белән йөрмәс иде. Яратса, нигә әле мине кинога чакырып, үзенең көтеп торачагын белдерде? Ул мине бөтенләй белми бит. Саматның басуда әйткән сүзләре Саимәнең уй-фикерләрен чуалтып калмады. Төн йокысында алды. Әйләнде, тулганды, тәрәзә шелтәре аркылы кергән ай нурларыннан качып та карады. Күзенә йокы кермәде. Таң нурлары кирфекләренә килеп сарылгач кына, күзләренә йокы рәшәсе кирип тулды һәм ниһаять изрәп йоклап китте. Күпме йоклагандыр билгесез, әмма сәер, бик сәер төшеннән сискәнеп уянып китте. Менә ул кояш җылысыннан иркәләнеп, ян тәрәзә янында утыра имеш. Кинәт кенә көчле җил чыкты да, зур капканы шыгырдатып ачып җибәрде. Ачык капкадан кешнәп, озын яллы, бик матур акбүз ат ишек алдына чабып керде дә, Саимә каршына килеп туктады һәм телгә килеп кызга эндәште. "Атлан миңа, ялыма ныклап ябыш. Тик караны, төшеп кала күрмә. Безнең юлыбыз хәтәр. Алда текә борылышлар, үрләр, упкыннар, карурманнар, елга диңгезләр бар. Минем бит бер дә атка атланганым юк. Шәһәр кызы ич мин. Язмышың авылга язылса, атка атланырга өйрәнерсең. Юк, мин куркам." "Курыкма, ялларыма тотын", диде ат. Һәм кыз алдында башын иде. Тик Саимә атның ефәк сыман ялларына ябышым гына дигәндә, кинәт уянып китте. Иртәнге чәй вакытында Хәдичә апасына күргән төшен бәйнә-бәйнә сөйләде кыз. "Эй, балакаем, төштә ат күрсәң, ул иратны белдерә. Кияүгә үк чыгарсың дип әйтә алмыйм. Шулай да бу синең өчен бик матур төш", дип аңлатты Хәдичә апасы. Менә сабырсызланып көткән кинога барасы кич тә килеп җитте. Саимә тыйнак, шул ук вакытта килешле итеп киенеп, ашыкмыйча гына клубка китте. Клуб тирәсендә бала чаганың гөш килүен һәм бер төркем яшьләрнең тәмәке тартып гәпләшеп торуларын күрүгә, күңеленә ниндидер бер ашкыну дулкыны бәреп кергәндәй булды. Самат та шулар арасындадыр дип уйлады. Чыннан да, Саимәне күрүгә үк Самат төркемнән айрылып, аның каршына атлады һәм җайлы гына култыклап алды. "Инде килмисең икән дип курыккан идем.
Тагын 5 минуттан килеп җитмәсәң, өегезгә барып алырга иде исәп дип, дулкынлануын яшермәде егет. Алайса, юкка ашыкканмын икән. Акбүз атым үзе яныма киләсе булган икән. Самат кызның тел төбенә төшенеп җитмәсә дә, моны ачыклап торасы итмәде. Алар клубка кергәндә, буш урыннар инде калмаган иде. Көтмәгәндә зал уртасыннан: "Самат, мин монда сиңа урын алдым" дигән тавыш ишетелде. Саймә егетне чакыручының Фәридә икәнлеген бөтен йөрәге белән тойды. Ләкин күңленә бәреп кергән кайнарлыкны сиздермәскә тырышты. Шулай да Саматка сынаулы караш ташлады. Нәкъ шул вакытта кырыйда утыручы 2 яшүсмер урыннарыннан торды. "Саймә апа, Самат абый, менә монда утырыгыз" диде берсе. Саймә аларның 9нчы сыйныф укучылары булуын шәйләп алды. Ут сүнде. Фильм башланып китте. Бик мавыктыргыч бер урында, ягъни егетнең түземсезлек белән кызны кочаклап алган вакытында, Самат та Саймәнең кулына үзенең кулын салды. Кызның йөрәге уч төбенә төшкәндәй леп-леп типте. Йөрәк тибеше Саматка да ишетеләдер, һәм җан тирбәлеше егетнең тамырларына күчәдер кебек тоелды. Ул бөтен тәненең кызышуын сизде. Нишләргә? Үзеңне ничек тотарга? Кулын сак кына алып куяргамы? Ниндидер сәер, моңарчы кичерелмәгән халәт Саймәнең күңелен күкләргә күтәрде. Шулай да үзендә көч табып, укучылар күрер, яхшы түгел дип, Саматның кулын йомшак кына этеп куйды. Кызның бу хәрәкәтенә егет ризасызлык күрсәтми генә буйсынды. Никадәр генә теләсә дә, моны яңадан кабатламады. Тик кино бетәр алдыннан кызның колагына: "Кинодан соң төрле уеннар була. Калырбыз, яме" дип пышылдады. Кино бетүгә, егетләр эскәмияләрне тиз генә җыеп алдылар. Гармунчы өздереп, бию көе уйный башлауга, уртага бер кыз чыгып, бөтерелеп биеп китте. Матур, бик матур бии каһәр. Саймә аның кем икәнлеген шунда ук сизде. Бераз биегәч, кыз Самат каршына килеп басты да, аңа кулларын сузды. Егет ялындырып тормады. Фәридәнең кулыннан җайлы гына тотып биргә чыкты. Бик килешле итеп, парлап, озак биеделәр алар. Әллә Саймәгә генә шулай тоелдымы? Бу минутларда аның клубтан чыгып йөгрәсе килде. Ләкин ниндидер көч аны идәнгә кадаклап куйгандай бер урында тота иде. Самат биеп туктагач, Саймә янына килсә дә, никтер аны биергә чакырмады. Биюче парлар күп булды, әмма Самат белән Фәридә кебек матур бию башка кабатланмады. Биюләр тәмам булгач, бер чибәр генә кыз, Фәридәнең дус кызы булса кирәк: "Әйдәгез, җыр багышлаулы уйныйбыз" дип, уртага бер пар сойлап чыгарды. Калган яшьләрне түгәрәккә җинады. Аннан тагын бер пар сойлап алды һәм аларга уртадагы парга багышлап җыр җырларга кушты. Җырны башлап җибәрүгә, яшьләр аны күтәреп алдылар. "Быел дигәнең, быел янып кигәнең, янмас идең, көймәс идең, уртак диләр сөйгәнең." Саймә күршесеннән: "Нигә мондый җыр җырладылар?" дип сорады. Кызының тагын 2нче егете бар. Саймә бу уенны белми иде. Уртага янә бер парны чыгардылар. Буларына нинди җыр булыр икән? "Сөям дә дисең икән, сөймим дә дисең икән, ә шулай да быел көзгә өйләнәм дисең икән." Бу җырны да Саймәнең ишеткәне юк иде. Бәлки, һәр авылның үз җырлары, үз уеннары бардыр. Бәлки, бу җырлар шушындый уеннар вакытында туадыр. Бөек Тукай юкка гына халык әдип ул, шагыйрь ул димәгәндер. Халыкның төп тамыры авылда бит. Саймәнең күңеленнән шундый уйлар үтте. Берничә пардан соң уртага Фәридә белән Саматны чакырдылар. Уенны алып баручы кыз аларга багышлап җырлау өчен Юри булса кирәк, Саймә белән Рашат дигән егетне сайлады. Рашат Саймәнең колагына булай дип пышылдады: "Эй, икегезнең битегез, икегез дә пар килгәнсез, парлар булып, ярлар булып, тигез гомер итегез. Шулай дип җырлыйбыз, яме?" Саймә Самат белән Фәридәгә мондый җыр багышларга әлбәттә теләми иде. Ул күпмедер вакытка югалып калды. Авыл кызлары кебек төртмәле җырлар да белми. Ләкин аңа каушап калырга ярамый. Аны сыныйлар. Самат та аңарга өметле караш ташлап ала. Ниһаять Саймә киеренке халәттән чыгу юлын тапты. Ул гармунчыга борылып: "Гөлҗамал көен уйный беләсезме?" диде.
Башлап җибәрсәгез, артыгыздан иярермен, диде гармунчы. Саимә искиткеч моңлы тавышы белән акрын гына җыр башлады. Шәмдәлләрдә генә утлар яна Гөлҗамал. Җиткән кызлар киндер җеп эрлиләр. Инҗе дә мәрҗән кызларының кул бавы. Авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Бу тавыш, бу моң әле генә дәртләнеп уйнаган яшьләрнең күңелләренә ниндидер сагышлы яктылык булып үтеп керде. Һәм йомшак, рәхәт дулкында тирбәтә башлады. Клубтагылар тынсыз калды. Хәтта бер читтә шапшып домино, шашка уйнаучылар да җырны онытылып, ләззәтләнеп тыңладылар. Саимә шул бер куплет белән туктап калмакчы иде. Кая ул? Тагын җырла дип кычкыра башладылар. Нинди генә егеткә барырбыз дип Гөлҗамал, колактан колакка алар сөйлиләр. Инҗе дә мәрҗән кызларының кул бавы, авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Җыр тукталганнан соң, яшьләр күпмедер вакыт бу җанга якын тавышның рәхәтлегенә бирелеп, онытылып тордылар. Бераздан гына шаулатып кул чабырга тотындылар. Менә ичмасам җырчы, булса да булыр икән моң. Нигә җырчы гына булып китмәгән бу диештеләр. Самат утырган җиреннән торып, Саимә янына килде һәм бик хисләнеп аның кулын кысты. Бу җырың белән җанны айкадың, Саимә. Рәхмәт, диде. Әлеге минутларда Фәридәнең ни хәлдә булуын берәү дә күрмәде. Бөтен игътибар Саимәгә юнәлде. Күңел ярларына сыйыша алмыйча агылган җырдан соң яңадан дәртле уенга күчү мөмкин түгел иде инде. Чөнки Саимәнең тавышы әле һаман күзгә күренмәс дулкыннар аша күңелдән күңелгә күчеп, йөрәк кылларын тибрәтә иде. Саимә эчке бер сизенү белән үзенең җиңү яулавын аңлады. Саматның үз яныннан китмичә, һаман кулларыннан тотып торуы, дулкынлануын яшерә алмыйча, өметләндергеч итеп каравы, йөзенә бәреп чыккан соклануы Саимә өчен бар нәрсәдән кадерле бүләк иде. Ләкин мондый халәттә озак калырга ярамый. Беренчедән, һәммәсенең карашы Самат белән Саимәгә текәлгән. Икенчедән, берәр көтелмәгән хәл килеп чыгып, тылсымлы тәэсир көченең югалуы мөмкин. Шуңа күрә Саимә үз уңышыннан тизрәк айнырга тырышып: "Миңа кайтырга кирәк. Иртәгә тагын басуга чыгасы бар", дип урыныннан кузгалды. Үзенә сиздерми генә Саматка карады. Егет монда калырмы, аңа иярерме? Әле бит клубта уен бетмәгән. Каяндыр читтән Фәридә дә Саматны күзәтә кебек, Саимәгә шулай тоелды. Әмма әйткән сүз әйтелгән инде. Туктап калырга ярамый. "Әйдә алайса, озатып куям. Я безнең авыл егетләре урлап китәрләр үзеңне. Хәдичә апа кулына тапшырмасам, үземдә тыныч булмам", дигән булып, Самат аны култыклап алгач, кыз җиңел сулап куйды. Алар клубтан чыгып киткәндә, Фәридәнең күзләрен тутырып карап калуын күреп, Саимә бераз уңайсызланды. Башка берәүне бәхетсез итү бәрабәренә җиңү яулау җанын чиметеп алгандай булды. Фәридә үзенең халәтен кешеләрдән яшереп маташмады. Ялкын кабынган йөзен яулыгы белән җилләтә-җилләтә клубтан чыгып китте. Чыгуга көчкә генә тыйып торган күз яшьләренә шикләнмәгән ирек бирде һәм сабыйларча үксеп елап җибәрде. Өенә кайтып җиткәч тә озак кына кермичә торды. Әнисен борчырга теләмәде. Үзенә үзен никадәр кызганыч булмасын, Саматны гаепли алмады. Саматка артык җиңел табыш булу хатасының җәзасын кичерә иде ул. Эх, Самат, Самат. Йөрәк җәрәхәте булып каян гына килдең син. Саимә юл буе мөмкин кадәр әкренрәк атларга тырышып, фильм һәм андагы бәхетсез мәхәббәт турында ачынып сөйләп кайтты. Аның бу сөйләве тышка бәреп чыккан кичерешләрен тыю өчен иде. Күңелендә Самат капка төбендә үзен ничегрәк тотыр, аның тотышына ничегрәк җавап бирермен дигән уйлар кайнады. Шул уңайдан иптәш кызы белән булган хәлне дә исенә төшерде. Бер вакыт ул дус кызын акыллы гына егет белән таныштырган иде. Бер-ике көн очрашып йөргәннән соң егет: "Юк, Саимә, миңа ул кыз ошамый. Ул бит нәкъ булыжник", дигән иде. "Нигә алай дисең? Бу нәрсә дигән сүзең инде?" дигәч, "Күләгәдәге таш ничек салкын булса, синең кадриең дә шундый", диде.
Соймәнең әлбәттә Саматтан үзенә карата мондый сүз ишетәсе килмейде. Аптырап калсаң, мүкләнгән таш дияр. Кыюланып китсәң, җилбәзәк дип уйлар. Кыен икән билгесезлек дигән нәрсә. Соймә уйларына бирелеп кайта торгач, Хәдичә апаның тәрәзәләрдән тынык кына ут яктысы сирпегән өй турысына җиткәнен сизми дә калды. Ярый, хуш Самат, мин керим инде. Әнә Хәдичә апа йокламыйча көтеп утырадыр дип, капка келәсенә үрелде. Егет, яшен тизлеге белән келәгә үрелгән кулны тотып алып, үзенең йөрәк турысына куйды. Соймә, бүген бу йөрәктә ниләр барын тоясыңмы син? Әгәр аз гына булса да хәлемне аңласаң, Хәдичә апа янына булай ашыкмас идең. Әллә нишләттең син мине? Саматның үзенә бик якын, хәтта бераз гына ырынып торуыннан, көчле кулларының кайнарлыгыннан, аның җылы сулышы битенә үк бөркелүдән Соймәнең башы әйләнеп киткәндәй булды. Сүзсез генә күзләрен йомды һәм шунда ук егетнең кайнар кочагында әсир калуын тойды. Әйтерсең, яшен белән яшен кушылды. Яшен тамырлары иреннәр аша бер йөрәктән икенче йөрәккә күчте. Бу ут, бу ялкын икесен бер юлы чылгап алды да ниндидер сусау барлыкка китерде. Иреннәр ешрак очрашкан сайын сусау арта барды. Бу хәл күпме дәвам итәр иде, билгесез. Җаннарның бер-берсенә иң якынайган мизгелендә һәй алды ишеге ачылганы ишетелде һәм Хәдичәнең "Соймә, кер инде! Иртәгә иртүк торасың бар" дигән тавышы икесен дә айнытып җибәрде. Соймә тиз генә Саматның кочагыннан ычкынып, аңа сүз әйтергә ирек бирмичә, йөгереп кирип китте. Хәтта капкасын ябарга да борылмады. Иртәгесен Соймәгә бөтен дөнья ниндидер бер сихри нурга күмелгәндәй тоелды. Бәрәңге басуындагы һәр күренеш, балаларның чыршу килүләре дә, буш чиләк тоткаларының шыгырдаулары да, чиләк төпләренә шапылдап төшкән бәрәңге тавышлары да, бары бергә кушылып, Соймәнең колагына матур бер музыка булып ишетелде. Аның бөтен җаны шул музыкага кушылып тантана итә, тирән ләззәт кичерә иде. Күңеле шулай тәэсирләнгән чакта кинәт кенә "Соймә, бер генә минутка килеп кит әле" дигән тавыш ишеткәч, күктән җиргә төшкәндәй булды. Артына борылып караса, юл чатында басып торган физкультура укытучысы Камилне күреп алды. Камил ышынып аның каршысына килеп басты. "Кичә ни кыланганыңа отчет бирәсеңме син? Фәридәне нинди хәлдә калдырдың, я? Алар бит инде ел буе бер-берсенә гашыйклар. Самат сине яңа килгән кеше итеп сынап кына карагандыр. Ә син тәмам мөккибән китеп җибеп төштең. Авыл яшьләренә ошамады бу. Миңа бигрәк тә" дип тизеп китте. Соймә башта ни әйтергә белми торды. Бераздан гына: "Син кем әле, нигә миңа акыл өйрәтәсең? Мин бала чагам әллә" дип ярсып китте. "Мин укытучы буларак сине ялгыш адымнан сакларга телим. Үзен егетләр белән җиңел тоткан укытучы мәктәпкә тап төшерә. Без бит балалар тәрбиялибез. Башкалар мәхәббәт арасына керү берәүне дә бизәми." Соймәнең бу вәгазьне тыңлап бетерергә түземлеге җитмәде. Кырт кына борылды да горур атлап китеп барды. Кешеләргә сиздермәскә тырышса да, ул инде әле генә очынып йөргән Соймә түгел иде. Йөзе уйчан, аяклары авыр атлый. Бу үзгәрешне балалар да сизде. Арада буйга иң кечкенә Сания: "Апа, бер күңелсез хәл бармы әллә?" диде. "Юк, Сания, барысы да әйбәт" дигән булды Соймә. Әмма Камилнең "Бәлки ул сине сынап кына карагандыр" дигән сүзе алмага төшкән кырт шикелле Соймәнең йөрәген кимерә башлады. Нишләп әле ул бу чибәр егетнең һәр сүзенә бик тиз ышанды? Ярый әле Хәдичә апа вакытында чакырып алды. Юкса Алла сакласын, башыңны югалтуың да ихтимал иде. Әнә бит, шошынып үбә башлаган Саматны этеп җибәрәсе урынында аның ярсуына үзе үк кушылып китте. Әй, бу тыелган җимеш! Ни өчен бу кадәр татлы, нигә бик тә ымсындыргыч икән ул? Хәер, нигә әле мәхәббәт тыелган җимеш булырга тиеш? Соймә укытучы булгангамы? Укытучының да йөрәге шундый ук ашкынучан, ярсучан, яраланучан түгелмени? Бәхет җимешенә буем җитте дигәндә генә, нигә гел кулга сугалар икән? Камилне
шундый мәкерле дип уйламый иде Саимә. Хәтер сукмаклары Камил белән беренче очраштырган борылышка китереп чыгаргач, Саимәне яңадан тулгак тота башлады. Уф, үләм бит, үләм. Нигә ярдәм итмисез дип бәргәләнде ул. Бер читтә сабыр гына ниндидер кәгазьләр белән мәш килеп утырган акушерка эшен ташлап Саимә янына ашыкты. Я, нәрсә инде? Нигә ул кадәр сабырсызланасың? Үзең малай табам дип килдең. Кеше кадәр кешенең дөньяга килүе, китүе дә җиңел генә булмый ул, җаным. Акушерка кызның юату сүзләре Саимәгә әллә ни тәэсир итмәде. Ул ыңгырашты, кычкырды, бәргәләнде, ярдәм сорап ялварды. Ничек ярдәм итим соң? Синең өчен үзем тудыра алмыйм бит инде мин, диде акушерка. Кая, карыйм әле. Эшләрең кай тирәдә икән дип, Саимәнең кан басымын тикшерде, йөрәк тибешен санады. Тагын ниләрдер ачыклады һәм йомшак кына. Булай ук каударланма инде, акыллым. Әле хәлеңә караганда түзәрлегең бар. Бала табу өстәленә салырга да иртәрәк. Кешеңне әнә шул вакытка сакла. Беренче балада берәүнең дә капкасы тиз генә ачылып китми. Бик авыртканда ике яктан да менә шушы җирләргә баш бармагың белән нык кына итеп басып тор. Алар авыртуны җиңеләйтә торган нокталар дип, оча сөягенең алгы ягындагы ике урынны күрсәтте акушерка. Баланы сау-сәламәт кабул итүдә, ананың үзен саклап калу да җиңел булмаячагын белә иде ул. 30 яшендә беренче генә баласын таба бит Саимә. Нервлары да какшаганга охшый. Саимә үзен кулга алырга тырышты. Авыртуы кимегәндәй булды. Ул арада ишектән «Кабул итегез!» тагын бер әни дигән тавыш ишетелде. Саимә янәшәдәге буш караватка күз төшерде. Шунда ук ишектә 7нче баласын табарга килгән ат караучы Шакир хатыны Зәйтүнә пәйда булды. Киндигеннән аз гына төшеп торган кыска гына ак күлмәктән, аякларының икесендә ике төрле чүәктән иде Зәйтүнә. Әмма Саимәгә ул бик сөйкемле булып күренде. Саматы хаклы икән. Авырлы хатыннардан да гүзәл җан иясе була аламы дия иде. Саимә үзенең ботларына, төс, тулы балтырларына күз ташлады. Аллага шөкер. Ак мәрмәрдәй тыгыз, шыма, төс иде аяклары. Шушы кыяфәтендә дә үзенең зифалыгын тыю аңа рәхәт иде. Эх, Саматым да янымда булса дип уйлап алды ул. Әйе, хатын кызның авырлы вакыттагы үзенә генә хас шибәрлеге, мәхәббәтлелеге аны изге җан иясенә әйләндерә. Элек эчтә яшеренеп яткан яктылык, күңел нурлары аларның йөзләренә бәреп чыгадыр күрәсең. Зәйтүнә елмаеп кына исәнләште дә караватына килеп утырды. Саимә безнең үзенә генә күңелсездер дидем дә, синең янга ашыктым. Әле берничә көн йөрерлегем бар иде бугай. Сезнең малай көткәнне бөтен авыл белә. Ә безнеке кыз булырына гүпчи дә шигебез юк. Синең малай артыннан ашыга бугай, шиметкәли башлады. Ә син әле һаман бөтен көй ятасың икән. Малайың минем кызны көтәдер инде, рәхмәт төшкере дип сөйләнде Зәйтүнә. Саимә җавап бирергә өлгермәде, янә тулгагы китереп тотты. Зур корсагы өскә калкып чыкты. Маңгаен тир бөртекләре каплады, учлары йомарланды. Аның күз алдыннан Самат үтеп киткәндәй булды. Самат аңа «Курыкма, мин синең белән» дип әйтә башлауга, каяндыр Фәридәләр, Камилләр килеп чыкты да, аяк астындагы пычракны учлап алып, Саматка атарга тотынды. Саимә ирен якларга теләп арага кергән иде. Пычрак үз өстенә ява башлады. Тыны кысылды, сулышы авырайды. Үпкә бауырлары бугазына менгәндәй булды. Гомер җебе зыңгылдап тартылды. Камил шушы авыл егете. Армиядан кайткач, мәктәптә физкультура укыта башлады. Янәшә тирәдә милли көрәш буенча батырлыкны 2 ел рәттән инде үз кулында тота. Урта буйлы, киң җилкәле, җирән чәчле. Холкы белән тәкәббер, айрата хатын-кыз алдында борынын чия. Әмма 25 яшьлек бу егетнең Саимә каршында тәкәбберлеге какшады әй. Җае туры килсә килмәсә дә, кыз артыннан тагылырга тырышты. Химия туташ тирәсендәрәк булыйм әле. Әйбәт кенә берәр химик реакция килеп чыкмасмы дим. Берни чыкмаса, лаборатор опытлар ярдәмгә килер бәлки дип, мәгънәсез генә шаярткалап талгалады. Тик Саимә битараф иде. Киресенчә, Камилнең бу кыланышлары аның саруын гына кайната.
Һәр чак дымлы, шактый тупас, кайтарылып торган иреннәре, тар маңгайына төшеп торган җирән чәчләре һәм бернигә исе китмәгәнне чагылдырган төссез күзләре Саимәне үзенә тарта алмады. Бары тик ихластан көлгәндә генә аның йөзенә ягымлылыкның саран билгеләре чыга. Көлгәндә ул йөзе белән генә түгел, бөтен гәүдәсе белән көлә. Ә гәүдәсе чын мәхәббәт ирләр гәүдәсе. Аңардан ниндидер кыргый көч бөркелә. Һәм шушы көче тазалыгы белән масая иде ул. Саимәнең үзеннән 1 яшькә олы икәнен белгәч, тыелыбрак йөргән иде. Ә кичә клубта Саимә аны яңадан җилкендереп җибәрде. Яшь айырмасын оныттырды. Шәп җырлый икән чукынчык. Уен вакытында үзен тотышлары, тыйнак кына елмаеп куюлары. Барысы да үзенә килешеп тора, шайтан алгыры. Бу кызны кулдан ычкындырырга ярамас дип уйлады ул. Ә Саматның Фәридәне калдырып, клубтан Саимә белән бергә чыгып китүе билгеле инде Камилгә ошамады. Шалиш, брат, ничегында сиңа кызлар котыртып йөрергә? Бездә төшеп калганнардан түгел. Көрәшче Камил диләр безне, дип күкрәгенә сугып куйды ул. Икенче көнне кичен Камил туп-туры Хәдичәләргә китте. Юлында Фәридәне очратты. Нишләп бер үзең генә барасың әле? Саматың кая дигән булды егет. Ул районда агрономнар җыелышына киткән иде. Җыелышта пычагым. Саимә янындадыр әле. Авызыңны ачып йөрсәң, Саматыңны шәһәр кызлары тиз каптырыр. Күрдеңме кичә ничек җырлады? Саматың иреп төште. Клубтан Саимәнең итәгенә тотынып чыгып китте. Камил кызның йөрәгенә ут салып, үз юлыннан атлады. Билгеле, Фәридәнең бу вакытта авылның үзәк урамында йөрүе тикмәгә түгел иде. Районнан кайтучылар фәкать шушы юлдан үтә. Ничек кенә булса да Саматны очратып сөйләшәсе, бөтен үпкә сүзләрен җиткерәсе килә иде аның. Өмет дигән сихри тойгы әле бөтенләй өзелеп бетмәгән. Бәлки мине сынар өчен генә шулай кылангандыр дип үзен юатырга тырышты. Нишләп соң һаман кайтып җитми? Ни аты, ни үзе. Ат караучы Шакир абый да аптырашта. Фәридә яныннан киткәч, Камил адымнарын кызулата төште. Саматның Саимә янында булуына шиге үскәннән үсә барды. Районнан безгә күп дигәндә ат белән 1 сәгатьлек юл. Ә хәзер сәгать 8 тулып килә. Ишек каккан тавышка Саимә дерт итеп китте. Самат ничек тә килми калмас дип көткәндә, ишек шакылдавы аның өметен канатландырып җибәрде. Менә бит, килде. Камил тәре, күңелемнең бөтен ямен алган иде җүнсез дип уйлап, тиз генә өй алдына атылды. Мөмкин кадәр тыныч булырга тырышып, пышылдап кына: "Самат, синме?" дип каушавыннан тыны кысылып ишекне ачып җибәрде. "Юк шул, Саимә. Бу мин әле, Камил. Саматыңны юлда күрдем. Фәридә белән җитәкләшеп, каядыр баралар иде. Күрсәң, авызлары авызда. Самат бик кызык нәрсә сөйли иде ахрысы. Фәридәсе шарык-шырык көлә. Кичә синең шаян уен барганда үзеңне күрсәтергә теләп, озын җыр җырлавыңнан көлгәннәрдер бәлки дип сөйләнә эчкә узды Камил. Сүзләренең Саимә йөрәгенә агулы ук булып кадалуын кызның караңгыланып калган йөзеннән үк күрде ул. Беренчедән, Саматның монда юклыгы шатландырса, икенчедән, горур, тәкәббер кызның минлегенә сугарга җай таба алуы куандырды аны. Камил хәйлә мәкергә шактый оста иде. Шуңа күрә ул башта Саимә янына түгел, ә Хәдичә янына килгән булып кыланды. Хуҗабикәгә төрле мәзәкләр сөйләп көлдерде. Әлбәттә, аның мәзәкләре Хәдичәгә кушылып көлүләре бик ясалма чыкты. Сизгер күңелле Хәдичә егетнең йомышы үзендә түгеллеген тиз төшенде һәм сәбәп тапкан булып зур якка чыгып китте. Икәүдән икәү генә калгач, бүлмәдә авыр тынлык урнашты. Камил әрле-бирле йөренде. Саимәнең бу сөйкемсез сөякне тизрәк чыгарып җибәрәсе, ялгыз калып, күз яшьләренә ирек бирәсе килде. Ә Камил үз-үзенә сөйләнгәндәй: "Самат белән Фәридәнең аралары шактый ук якын бугай. Икесен тоташтыручы яңа җан туа калса, партияларны өйләндереп куярга да күп сорамас. Андый баш-баштаклыкка партия бер кайчанда түзеп тормады һәм түзмәс тә", диде. Саимәнең битараф кыяфәттә утыруын күргәч, Камил кызга икенче яктан һөҗүмгә күчте. "Эх, Саимә, яратам бит мин сине.
Бірінші күрүемнән бирле яратам. Үземне җиңәргә дә тырышып карадым. Әмма онытырга теләгән сайын ныграк ярата барам. Ышан миңа, Соймә, ялгышмассың. Нәрсә? Яңа кеше дип, син дә мине сынап карамакчымы? Бирегез дә кирәкми. Мәхәббәт турындагы әкиятләрегезне бүтәннәргә сөйләгез. Әнә ишек, әнә тотка. Минем эшем бар. Әкият тыңларга вакытым юк. Соймә ишекне бәреп ачты. Камилгә чыгып китүдән башка чара калмады. Эх, Соймә, тәки аңламадың, диде егет, һәм авыр атлап чыгып китте. Фәридә клубтан чыгып килүче яшьләр төркеменнән аерылгач, кеше күзенә чалынмас өчен авыл башындагы ялгыз каенга таба юнәлде. Тулы айлы көзге төн. Тын гына назлы җил исә, карт каенның берән-сәрән куелган сары яфраклары аның иңнәренә кагылып, түбәнгә таба тирбәлә-тирбәлә очалар. Җирдәге ишләр янына төшкәч, бер-берсенең хәлен белгәндәй кыштырдап куялар. Каенның үзенең дә шаулавы җәйдәгечә горур түгел. Ничектер, моңсу гына ялгызлыгыннан зарланып уфылдаган кебек ишетелә. Нигә бу бичара каен ялгыз икән? Каенны һәм үзен кызганудан Фәридәнең күңеле тулды. Каенны назлап сыпыра башлады. Я Хода, җәрәхәтләнеп беткән кәүсәсендәге балта, кадак эзләре бу бичараның озын гомере буена кешеләрдән күргән газаплары турында сөйли түгелме соң? Әгәр шушы минутларда телгә килә алса, йөрәге тулы хәсрәтле кызга ниләр сөйләр, нинди киңәшләр бирер иде икән ул? Түзә алсаң түз инде, балакаем. Сабыр ит. Мин гомерем буе ялгыз булдым. Бирешмәдем дияр идеме? Әллә киресенчә, ялгыз кала күрмә. Миннән гыйбрәт ал дип кисәтер идеме? Кайдасың син, Самат бәгърем? Әгәр син миңа якынаю юлында булсаң, каршыңа төннәр буе йөгергә риза бит мин. Җитәр. Җүләрләнмә, кызый. Сәгать 12 китте. Кайтып ятыйм. Әни борчыла торгандыр дип уйлап кузгалуы булды. Ерактан тынык кына җыр тавышы ишетелде. Шу. Фәридә баскан урынында катып калды. Самат җырлый түгелме соң? Әйе, ул җырлый. Димәк, кайтып килә. Фәридә шул якка тымырылып йөгерә башлады. Тыны кысылды. Тиздән үзәнлектә юрытып килгән атны күреп алды. Каршыга йөгереп килүче кызны күргәч, Самат җырын өзеп, атын чыбыркылап куа башлады. Килеп җитүгә: Фәридә, ни булды? Бу вакытта бер үзең кая барасың, диде аптырап. Фәридә сүз әйтерлек хәлдә түгел иде. Саматның күкрәгенә капланып, үксеп елап җибәрде. Самат аны тынычландырырга тырышты. Күшек беткәнсең бит, кызыкай. Бөтен гәүдәң дерелди. Шушы вакытка кадәр курыкмыйча басуда йөрдеңме? Эй, җүләрем дип кызганып, аны юатырга кереште. Самат бәгърем, ни булды сиңа? Кичә нигә мине ташлап киттең? Әллә арага дошман сүзе кирдеме? Үзең беләсең, мин сиңа бөтен гомеремне багышлаган идем. Җанымны да жәлләмәс идем. Тик анысы Ходай Тәгалә кулында. Инде нишлим? Кулымнан эш, тамагымнан аш төште. Якты көнем кара төнгә әйләнде. Син нигә булай сынга калдың? Җыелышыгыз 5тә үк бетте бит. Телефоннан белештем. Фәридә, тыңла әле. Мин үземне аңламый башладым. Аны күргәннән бирле әллә нишләдем. Күңелем гел аңа тартыла. Син ярсыма, Фәридә. Мине аңларга тырыш. Һәм биразга гына булса да, үз иркемдә калдыр. Бер-беребезне сынап карыйк. Бәлки бу хәләтем үтеп китәр. Хәзергә мин сиңа берни дә әйтә алмыйм. Бу минем бәхтемнең я бәхетсезлегемнең башы. Бүгенге соңга калуымның сәбәбе дә шул. Институтта бергә укыган иптәшемне очраттым. Аның белән бик озак ресторанда утырдык. Хәлемне аңа сөйләдем. Аңардан киңәш соравым идеме белмим. Ул да үзеңә кара диюдән башка сүз әйтә алмады. Сөйләшеп кайта торгач, Фәридәләрнең өе турысына килеп җиттеләр. Фәридә теләр-теләмәс кенә тарантастан төште дә, башын түбән иеп, сүзсез генә капкага таба юнәлде. Иртәгесен көтү каршылаган чакта Хәдичә Саматны очратты. Хәдичә апа, бүген сездә кич утырырга җыенам. Каршы килмәсәгез, диде Самат. Ник каршы килик? Кил. Тик Фәридәң нәрсә әйтер бит? Син, егеткәем, 2 кибән арасында кайсын ашарга белмичә ачтан үлгән ишәк хәлендә кала күрмә.
Шактый каты әйтелүгә карамастан, Самат бу сүзләргә үпкәләмәде. Чөнки аның халәтен Хәдичә дөрес бәяли иде. Саимә Саматны салкын каршылады. Әмма егетнең ачык чырае, йомшак сүзләре юк-юкта Хәдичәгә сиздермәскә тырышып, бер күзен кысып, кызга серле итеп карап куюлары кичәге үпкәләрне бераз таратты. Җәмәгать, әллә чәй куеп җибәрәсезме соң? Авызда кибеп китте. Бераз күчтәнәчләрем дә бар иде дип, Самат тортмалы конфет белән бер токта чәйне өстәлгә китереп куйды. Эй, рәхмәт яугыры, районнан алып кайткансыңдыр инде буларны дип, Хәдичә күчтәнәчләрне алды. Саимә самавыр куеп җибәрде. Тиз арада ул кайнап та чыкты. Чәй эчкәндә сүз үзеннән үзе ялганып кына торды. Саимә үзенең дулкынлануын сиздермәскә тырышып, «Кичә әллә бик соң кайттыңмы?» дип сорап куйды. Саматның йөрәге дерт итеп куйды. Әллә кичә Фәридәне тарантаска утыртып кайтуымны берәрсе җиткергәнме дигән шик күңеленнән йөгереп узды. Ләкин Саимәнең күзләрендә ачу түгел, бары тик сорау гына күргәч, тынычлана төшеп, дусты белән ресторанга керү хакында сөйләп бирде. «Мине сагынып көтүче бардыр дип уйламаган идем», диде ул ярым шаяру белән. «Бар дип уйларга кирәк иде», диде Саимә җитди итеп. «Моннан соң уйлармын, җаныем». Саматның «җаныем» дигән сүзе кызның күңелендәге ташны алып атты. Димәк, кичә Камил алдаган. Фәридә белән Саматның авызлары авызда иде дип, Саимәнең йөрәгенә юри яра салырга теләгән. Саимәнең уйланып калуын күреп Самат, «Әллә вакытсызрак килдем инде», диде. Шунда гына кыз уйларыннан айнып киткәндәй булды. «Юк, Самат, бик вакытлы килдең. Рәхмәт», дип, ягымлы карашы белән егетне иркәләп алды. Алар бу кичне бер-берләренә тагын да якыная төштеләр. Кызның матур итеп артка өеп куйган чәчләре, савыт-саба тирәсендә кайнашкан йөгрек куллары, каймалы чүәк кигән төс һәм тулы балтырлы аяклары, юка җәйге күлмәк эченнән калкып торган күкрәкләре, сыгылмалы зифа гәүдәсе Саматка әкияттәге тылсымлы кызны хәтерләтте. Хәдичә бу ике яшь йөрәк арасында мәхәббәт җепләренең торган сайын ныграк үрелә баруын күреп тоеп утырды һәм күңеленнән хәерлегә булсын дип нәтиҗә чыгарды. «Самат, Габделхәй абыеңнан калган тальян бар бездә. Галиябану көен уйнап җырлагыз әле. Сугышка китәр алдыннан Габделхәем гел шул көйне уйный иде. Бик матур уйный иде җанашым. Үзе сугышта югалды. Гармуны белән мин ятим калдым», дип, чиланган күзләрен алъяпкычы белән сөртә-сөртә түр сандыктан гармунны алып бирде. Шактый кипшергән булса да, уйнарга ярый иде әле ул. Самат гармунны бераз тарткалап, кычкырткалап алды да, әкрен генә Галиябануны уйный башлады. Гармун моңына көчкә генә түзеп утырган Хәдичә алъяпкычын битенә каплап үксеп җибәрде. Яшьләр уңайсызланып калдылар. «Хәдичә апа, ирегездән соң бу гармунны бер кешенең дә уйнаганы булмадымы әллә? Сезгә авыр булса, мин уйнаудан туктыйм». «Юк, зинһар уйна, җырында җырлагыз. Хәтергә әллә ниләр килде. Сөйлим әле үзегезгә». Хәдичә күзләрен сөртеп, инде суынып өлгергән чәен бер йотып куйды да, күңеленә якын хатирәләргә кереп китте. «Сугыш алдыннан безнең авылга әртисләр килеп Галиябану театрын күрсәткәннәр. Минем Габделхәемнең әртис Галиябануга күзе төште ләбаса. Шул көйне уйный да җырлый. Икенче көнне бездән 4 чакрымдагы әртисләр туктаган алмагачлыга киткән бу. Ә без аны эштә дип көне буе көттек. Төнге 12дә генә кайтып керде. Кайда йөргәнен әйтү юк, ашарга утыру юк. Гармунын алды да бакчага чыгып уйнады да уйнады. Уйнап кына утырса бер хәл иде. Галиябану сүзләрен җырлады да әле. Кече яшьтән бирле сөешеп, күзебез күзләрдән китмәде. Ходай насыйп итмәде. Әкрен генә янына чыктым. Шактый салмыш икәнен аңладым. Күршеләрдән уңайсызлансам да, анымын әйтмәдем. Уйнап җырлап туйгач, үзе кирип ятар әле дип, кирип урыныма аудым. Төне буе утырды бу, гармуны белән юанып. Таң беленгәч кенә туктады. «Хәдичә, син рәнҗемә инде», дип, мине кочаклап алды үзе. Мине әллә нишләтте бу Галиябану. Җыры бигрәк үзәкне изде ди. Хәдичә көрсенеп куйды һәм «Эй, Аллам!
Хәзер бары да сагынып сөйләргә генә калды шул дип сүзен йомгаклады. Самат гармунда уйнап, әкрен генә җыр сузды. Таң әтәчләре кычкыра, әллә таң ата микән? Тәрәз ачып карап калды. Галиябану сылуым иркәм, әллә ярата микән? Саимә дә түзмәде. Аңа каршы җыр белән җавап бирде. Сине сөйми кемне сөйим? Син бит егет солтаны. Хәдичә исе китеп, Субханалла, сез артистларны да уздырасыз икән. Әйдәгез клубта Галиябануны куегыз әле. Авыл халкының исе китсен. Абау җаным, бигрәкләрдә пар килгәнсез икән. Әллә инде бер-берегезне көтеп йөргәнсез шунда. Хәдичә апа, сезнең бу сүзләрегездән соң минем монда гына каласы килә башлады. Юк инде, Самат. Бу йорт басымчак ителә торганнардан түгел. Иртәгә яңадан килерсең, Алла боерса. Кичкә кыстыбый пешерербез. Син Галиябану көен уйнарсың. Габделхәим кайткан күк булды. Ул да синең рәвешлерәк таза буйлы, гармунда да өздереп уйный иде. Бүген төшемә керсә ярар ие. Саймә, кунакны үзең озатырсың. Мин кирип ятыйм инде дип, Хуҗабикә икенче якка чыгып китте. Кыр эшләре тәмам. Бәрәңге дә алынып бетте. Колхоз идарәсе уңыш бәйрәмендә юмарт кыланды. Клубны матур итеп бизәделәр. Мәктәп ашханәсендә бәйрәм ашын мулдан әзерләделәр. Күңел ачу уеннарын һәм концерт программасын төзүне Саматка тапшырдылар. Саимәсе аңа теләп ярдәм итте. Тырышкан табар, ташка кадак кагар дигәндәй, тырышулары бушка китмәде. Бәйрәм күңелле узды, халык та канәгать калды. Тик Фәридә генә бер җирдә дә кызык таба алмады. Күңеле бик тә төшенке иде. Концертка калмады, Саматларның парлап җырлыйсыларын ишеткән иде. Тапты егетнең йомшак ягын дип уйлады ул. Җыр аракы белән бер. Егетләрне исертә. Мин алай булдыра алмадым инде. Ләкин шуны исеңнән чыгарма, Саимә. Моңлы кеше бәхетсез була. Авыл халкы концертны айрата ашатты. Парлы җырдан соң Саимәнең үзен генә дә кабат-кабат җырлаттылар. Саимәнең тулгагы тукталып торган арада палатада җанлы гына әңгәмә башланды. Зәйтүнә төрле мәзәкләр сөйләп көлдерде. Саимә моңа кадәр Зәйтүнә белән якыннанрак танышмавына күрсенеп тә куйды. Ә бит аның балалары Саимәдә укый. Хәлләренә керергә мөмкинлек бар иде. 6 балалы гаиләнең тормышлары җиңелдән түгелдер. Ире Шакир абзый колхозда ат караучы. Саимәнең авыл халкына турып исе китә. Монда кешеләр бер-берләренә ярдәмчел. Ул шәһәрдә үсеп, мондый хәлне күрмәгәнлектән, яхшылык иткән кешеләргә кай вакыт шикләнеп тә карый. Һәммә соңыннан үзенең ялгышканын күреп тирән оялу кичерә. Менә бүген дә ул Зәйтүнәгә: "Сине палатабызга салгач, җиңелрәк булып китте әле, Зәйтүнә апа", диде. "Юкса мин бу газапларга чыдый алмыйча үләрмен дип уйлый башлаган идем." "Үлмисең", диде Зәйтүнә ышанычлы итеп. "Бала табучы ананың үләргә хакы юк. Без иребез өчен дә, балабыз өчен дә асубый кирәк бит." "Анысы шулай", дип килеште Саимә. "Саматым бик малай көтә инде. Тизрәк алып кайтып бирәсе иде үзенә." "Кайтырсың, Алла боерса. Бөтенесе дә әйбәт булыр. Беренче баланы тапканда борчылмый гына булмый инде ул", диде Зәйтүнә. Һәм елмаеп: "Һич онытасым юк, мин Фәритемне Казанга ит сатарга баргач таптым", дип сөйләп китте. "Шулай Казан бүлнисында ятам. Күрше караватта яшь кенә бер марҗа тулгаклый. Бар сүзе: 'Ой, мама, больше не дам, ой, маменька, больше не дам'. Икенче ягымдагы татар хатыныннан: 'Әнисенә нәрсә бирмим дисең ул?' дип сорагач, теге хатын көлде һәм: 'Әнисенә түгел инде, иренә', диде. "Шулай, Саимә җаным. Ул марҗа гына түгел, без һәммәбез шундый. Авыр чакта ирләребезгә борылып та карамаслык булабыз. Хәлебез бераз җиңеләйдеме, алар кирәк." Зәйтүнәнең сүзләреннәнме, әллә хәле бераз җиңеләйдеме, Саимәнең күңеле күтәрелеп китте. Яхшы кәеф белән Самат һәр вакыт янәшә. Саматның беренче мәртәбә аны кинога чакыруы, өйләнешергә тәкъдим ясаулары исенә төште. Гаҗәеп матур кич иде. Күктән йолдызлар атыла да, егет һәм кызның хисләр елгасы агымын көчәйтә. Шунда Самат хисләр ташкынына
тагы да куәтле ашкыну өстәп. Саимә матурым, икебезнең дә яшьләребез бара. Бер-беребезгә карап туя алмыйча тилмереп йөрибез. Өйләнешеп куйсак, Аллага тапшырып, гел бергә булырбыз. Әйдә, яңа елга туй ясыйк диде. Эй, җан кисәк, мондый сүзне шулай гади гына әйтеп буламыни? Икесе дә шаркылдап көлеп җибәрделәр. Саимә бу тәкъдимне күптән көтә иде. Шатлыгы эченә сыя алмыйча йөзенә чыкты. Ике бите кызарып пешкән алма төсенә керде. Күзләреннән сирпелгән наз тулы караш егетне әллә нишләтеп җибәрде. Ул түземсезлек белән Саимәне кочаклап күкрәгенә кысты да: "Саимәм, сайрар сандугачым минем, без бик бәхетле булырбыз", дип пышылдады. "Әгәр үпкәләмәсәң, бер шартым бар иде. Шартыңны әйтеп кара, үтәрлек булса үтәрбез." Самат бераз ни әйтергә белми торды. Аңа бу сүзне әйтү авыр, ләкин әйтмичә дә ярамый иде. "Ни, Саимә, шарт дигәч тә, бәлки шарт та түгелдер инде ул. Син мине дөрес аңларга тырыш. Мин сиңа шуны әйтергә телим. Мин бары тик саф кызга гына өйләнергә сүз биргән идем." Саимә башта Саматның сүзләренә төшенә алмыйча торды, ә мәгънәсе аңына барып җиткәч, кисәк кенә башына күсәк белән тондырылган кешедәй миңгерәүләнеп калды. Бераздан гына: "Ни дигән сүз бу, Самат? Мине мыскыл итүеңме? Мине урам кызына санавыңмы?" дип кызып китте. Кинәт кенә йолдызлар сүнеп, төн дөм караңгыланды. Саимәнең бу минутта авылны да, Саматны да ташлап качасы килде. Әле генә йөрәгендә талпынган бәхет кошының сайравы тынып калды. "Саимә, мин сине рәнҗетергә теләмәдем. Әгәр сүзләрем урынсыз булган икән, гафу ит. Ләкин минем уйлавымча, мәхәббәт нинди генә илаһи көч булса да, яраткан кешеләр арасында алдан аңлашу булырга тиеш. Яраткан кешене гомерлеккә сайлыйсың. Ә минем бу сүзләремне авызы белән бер мәртәбә пешкән кешенең салкынны да иреп кабарга теләве дип аңла." Саматның сүзләрендә хаклык барын акылы белән аңласа да, Саимәнең йөрәге "ул миңа ышанмый" дип типте. Акыл да бирешергә теләмәде. Нигә әле бу сүзләргә ул кадәр рәнҗергә соң? Әйе, Саимә шәһәр кызы, ә авыл кешеләре шәһәр кызларын җилбәзәккә санаучан. Хәер, авылның да шәһәрнең дә язылмаган кануннары бар. Йөргәндә егетләргә җиңелрәк хылыклы кызлар ошый, ә өйләнгәндә саф кызлар кирәк. Берәү булса, әдәп саклап, эчендәге шикләрен яшерер иде. Самат һәркем уенда туарга мөмкин булган сорауны кычкырып әйтте. Бары шул гына. Саф кыз үзенең сафлыгын кычкырып әйтергә оялырга тиеш түгел. Акыл белән хисләр арасында әнә шундыйрак бәхәс барды. Моңарга Саматның кайнар пышылдаулары өстәлде. Ахыр чиктә акыл бизмәне баса төште. Саимәнең кызуы сүрелде. Егет: "Ахмак сорауым белән рәнҗетүем өчен гафу ит, Саимә", дип, кызның калтыранган кулларын учларына алды. "Мондый сүзне йөзгә бәреп әйтү буладыр дип уйламый идем. Бәлки син хаклыдыр, чөнки без бер-беребезне бик аз беләбез бит әле. Ә күңелдәге шигеңне куып тарата аласың, Самат." "Мин ышанам, Саимә. Һич икеләнмим. Шулай да әйтүне тиеш санадым. Бергә булыйк, Саимә. Мәңгегә бергә." Саимә өчен бу сүзләр бик тансык булса да, вакыйга тиз арада мондый борылыш алыр дип уйламаган иде. "Бер-беребезне бик аз беләбез бит. Яши белербез. Ризалыгыңны бир, Саимә. Бер атнадан туй итәрбез. Сине әниләргә алып кайтып, алар белән таныштырырмын. Аннары сезнекеләргә китәрбез." Саматның соңгы сүзләреннән бәхеттән очып китәргә торган Саимә кинәт кенә кыелып төште. Кирфек араларыннан яшь бөртекләре бәреп чыкты. Әнисенең соңгы минутлары, хушлашу сүзләре йөрәген телгәләп үтте. Әтисе сугыштан әйләнеп кайтмады. Саимәгә 19 яшь тулар-тулмастан озак авырып, әнисе дөнья куйды. Әнисе ягыннан туганнары булса да, алар бик еракта, Чиләбедә яшиләр. Сирәк кенә хат алышудан башка элемтәләре юк. "Самат бәгърем, мине сорап барырдай, бер генә якын кешем дә юк шул", дип, Саимә егетнең күкрәгенә капланды. "Борчылма, тынычлан. Зату минем яктан туганнар буа-буарлык. Без 6 ир, 2 кыз туган үстек. Әни төпчегенем белә яши. Кеше булса да, миннән алда өйләнде. Инде малай үстереп яталар. Танышкач, барында күрерсең әле, алар сине һич шиксез ошатырлар дип уйлыйм." Вәгъдәләшеп, сүзләр беркетешкәч, һәр икесе тынычланып калды.
туйга әзерләнү башланды.